Хәерле кеш, эфирда Слобод укымнары телевидениесі һәм җомга чыгарылышында атна информацион программасы. Бу көннәрдә булган яңалыклар белән бүген сезне мин Гөлназ Гатауллина һәм минем коллегаларым таныштырырбыз. Кыскача кайбер темалар турында. Аграр университет галимнәре яшь урманчылар белән очрашып тәҗрибә уртаклаша. 1 ноябрьдә суд приставлары һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Собада Бөтен Россия бадминтон турниры үтә. Әлеге һәм башка яңалыклар турында хәзер тулырак сөйләрбез. Яз көне Казан дәүләт университетының урманчылык факультеты белән Тимершек урта мәктәбе арасында хезмәттәшлек башланып киткән иде. Мәктәп яны тәҗрибә участогында агачлар үстерелә, теплицада орлыклар шытым бирә, тәҗрибәләр үткәрелә. Бу эшләрнең башында университет профессоры, урман белгече Харис Мусин тора. Ул әледән-әле мәктәптә районның биология укытучылары һәм мәктәп урманчылык вәкилләре белән очрашулар үткәрә. Алар алдында лекцияләр укый. Булар хакында Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Табигатьтә тирән көз. Нәкъ менә шушы чорда агачларның орлыкларын җыеп кышкы саклауга куя торган чак. Ә бит урман агачларының орлыкларын кыш көне саклап булмый. Шуңа күрә бу эш мәшәкатьләрне бүген башкарырга кирәк. Үзебезнең табигатыбызда үсә торган агачларга, декоратив агачларга һәм чит илләрдән кайткан агачларга игътибар аеруча зур булырга тиеш. Буларның барысы хакында да шушы көннәрдә Тимершек урта мәктәбендә химия, биология укытучылары һәм мәктәп урманчылыклары вәкилләре белән булган семинар киңәшмәдә сөйләштеләр. Казан дәүләт аграр университеты профессоры атказанган урманчы Харис Мусин инициативасы белән Тимершек урта мәктәбендә урманчылык эшен җәелдерү буенча семинар киңәшмәләр башланып киткән иде. Быелгы язда, мәсәлән, мәктәп янында агачлар утыртылды. Теплица куелды һәм шул теплицага орлыклар чәчелде. Җәй көннәрендә биредә нәтиҗәле эш башкарылды. Хәзер менә шушы үсентеләрне кышкы чорга әзерләү, орлыкларны җыю эшләре бара. Моның шаровидные бар, моның бар пирамидальные, колоновидные. Әгәр дәгән сез җыяс икән колоновидный, пирамидальный, андагы кисеп, стрижка белән матур иттереп декоративный, ясап була колоновидный һәм пирамидальный. Ул сезнең кулда. Менә без инде моны шишка дибез, күпкә дибез барабар. Моның җыярга ярамый дигән карасын. Бу бер ел кышлый карасы агачында. Менә шундый соросын җыярга кирәк. Менә мин үзгә баккәни менә. Зук юлып Burada sizin simeneniz var bakak ile bile. Bunu aydanın nasıl oldu tuyağa. Bana simenesi kuyulgaş. Очрашуда Харис Мусин семинарда катнашучыларга безнең тирә юньдә үсә торган агачларның орлыкларын ничек сакларга икәнлеген аңлатты. Язын аларны җиргә күмәр алдыннан нинди эшләр башкарылырга кирәклеге хакында тәфсилләп сөйләде. Укытучыларның сорауларына җаваплар кайтарды. Татарстанның кайсы районында нинди агачларны бигрәк тә яраталар, ә менә кайсыларына зур өстенлек бирәләр. Булар хакында да сөйләштеләр. Күп кенә әйберне быел чәчеп, менә быел көздән икенче язга тишелмәй. Менә рәбина шуңа балан шундай, мин баланлап килмәдем, нәрсә өчен? Менә бу районда баланы яратмыйлар. Бу мишәләр баланы не воспринимают. Күкмара, саба, арча, безнең балык бистәләре, мамадашлар инде балан дисәң, дөньясын итә. Мауктыргыч та, кызыклы да, кирәкле дә бу семинардан һәркем зур канәгатьлек белән таралды. Ә соңыннан семинарда катнашучыларны Харис абый Аграр университетының урманчылык факультетына кунакка чакырды. Россия Федерациясе президентының 2009 елның 8 сентябрендә кабул ителгән указы нигезендә 1 ноябрь суд приставлары көне буларак билгеләп үтелә. Суд системасының нәтиҗәле эшләве суд приставлары хезмәтенә турыдан-туры бәйле. Чөнки нәкъ менә алар законнар үтәлешен тәэмин итә, законның көче гамәлгә ашырылуында. Безнең иҗат төркеме суд приставлары федераль хезмәтенең Соба һәм Теләче районнары буенча бүлегендә булып, аларның эшчәнлеге белән танышып кайтты. Без килгәндә суд приставларының һәр кайсы үз өстәлендәге өелеп торган документларга каршыдагы компьютерга төбәлгән иде. Дөрес,
Зур төгәллек, күп сабырлык, түземлелек сорый торган хезмәт бу. Суд приставлары хезмәтенең төп эш юнәлеше суд карарларын үз вакытында үтәтү. Салым, алимент, фискаль түләүләрнең гражданнар тарафыннан үз вакытында башкарылуын тәэмин итү. Бу эштә эшләү өчен аны яратырга кирәк. Зөлфия Хаҗиева Казан дәүләт аграр университетының икътисадчылар әзерләү факультетын тәмамлагач, эшкә шушында урнаша. Менә 7 ел инде пристав хезмәтен башкара ул. Эшем үземә ошый. Һәр хезмәтнең үз матурлыгы, үз кыенлыклары инде ди Зөлфия. Аның белән бер бүлмәдә хезмәт итүче Динә Хөсәенова да шушы эштә чыныкканнарның берсе. Әҗәтен түләмәүчеләр белән эшлибез. Кешеләрнең өйләренә барабыз. Без бер кемнең дә көтеп алган кунагы түгел, әмма һәр кеше белән уртак тел табарга тырышабыз. Ә мин үз коллективымны бик тә яратам ди ул. Безнең коллектив бик тату, бик тус эшлибез. Бер-беребезгә ярдәмләшеп эшлибез. Аңламаган әйберләребезне бер-беребездән сорашабыз. Киңәшләшеп, бердәм булып, бик тату, бик күңелле коллектив. Безнең эштә бер үзең генә берни дә башкара алмыйсың. Барыбыз да мөһим һәм кирәкле хезмәт башкарабыз. Гражданнар тарафыннан түләнмәгән штрафларны түләткәнче, әле аларны эзләп табарга кирәк ди Аяз. Полициялар белән бергә, алар ярдәмнәре белән дә бергә шулай итеп должникларны эзләп табып, әҗәтне түләтү өстендә эшлибез. Коллектив һәр иртәдә суд приставлары федераль хезмәтенең Сабах һәм Теләче районнары буенча бүлек начальнигы Айгөл Бикмуллина кабинетына җыелалар. Көндәлек эшкә шушы бүлмәдә планнар корыла, нәтиҗәләр ясала. Безнең быел суд приставы хезмәте оешуына 160 ел була. Безнең инде шушындый уңышлар белән килдек бу елга. Шушы агымдагы 10 айда без 2255 эш төгәлләп, 138 миллионлык акча эзләп табып, аны кире тиешле җиргә күчердек. Шуннан торак коммуналь хуҗалыгы буенча 900-дән 60 меңгә якын акча күчерелде, налоглар эзләнде, миллионга якын күчерелде налоговый буенча. Шулай ук төрле физик затларга күп көч куелды. Барлык кешедә генә бигрәк тә алимент түләмәүчеләр законны таләпләренә туры китереп эшләп бетермиләр, түләмиләр. Вазифаларын үтәмиләр. Законда каралган икән, приставка барып җиткәнче син ул бурычларыңны түләргә тиеш. Менә шуның турында халык аңламый. Безнең менә шушы елның агымдагы елның 10 аенда гына алимент түләмәүче 13 кешегә административ беркетмә нигезендә протокол төзелде. Шуннан соң гына шушы 13 кешедән 7-се алиментын вакытында түли башлады. Ә инде 6 кеше, алар инде явыз ният белән түләмәүче алиментларны үз багаларына түләмәүче кешеләр. Аларга инде без уже уголовное дело кузгаттык. Суд приставларының һөнәри бәйрәме якынлашканда, Гадел хөкем йортында эшләүчеләрне дә барлыйсы иттек. Товарищ старший лейтенант, во время несения службы происшествия не слушалось, докладывает младший лейтенант внутренней службы Шаймарданов. Вольно. Младший судебный пристав ППДС, младший лейтенант внутренней службы Шаймарданов. Младший судебный пристав ППДС, младший лейтенант внутренней службы Хузин. Младший лейтенант внутренней службы, младший судебный пристав ППДС Бахров. Вольно. Суд эшчәнлегенең билгеләнгән тәртибен тәэмин итүчеләр Илгиз Шаймарданов, Владислав Бахров, Ленар Хужиннар сак хезмәтен башкаралар. Безнең шулай ук судта эшләүче хезмәттәшләребез бар. Алар судларның иминлеген саклаучылар безнең. Көн саен алар безнең сакта торалар. Төрле катлаулы эшләр булганда, уголовный эшләр булганда, шулай ук безнең егетләребез анда сакта тора. Суд приставлары үз структуралары коллегалары белән дә һәр вакыт ярдәмләшеп эшлиләр. Мин суд приставлары белән дөрестән дә үземнең хезмәт вазифаларын үтәгән вакытта еш очрашырга туры килә алар белән. Мин аларның эшләренә уңай бәя бирер идем. Беренчедән иң беренче суд зданиесенә килеп керүгә пристав җегетләр һәрбер кешене документын һәм үзен тикшереп кертәләр. Тикшермичә бер кешедә бу урында үтеп китә алмый. Анда да һәрбер кешегә итәгатьле, мөлаем һәм бик игътибарлы итеп үткәрәләр кешеләрне. Бер кешегә дә менә мин ничә еллар шушында эшләп, бер кешегә карата да начар сүз, төксе мөгәлләмә күргәнем юк. Шул вакытта инде менә алимент эшләре буенча җинаять эшләрендә катнашабыз, чөнки алар тикшерә приставлар
тикшерә торган эшләр инде ул. Аннан соң приставларның үзләренә һәм аларның җитәкчеләренә төрле эшләр буенча мөрәҗәгать итәргә туры килә. Мин менә һәрбер мөрәҗәгать иткән эш буенча уңай нәтиҗәләргә киләбез инде һәм аларның эшенә мин бары тик югары бәя бирә алам. Эшләре бик авыр, өстәлләрендәге менә шушы бурычлы кешеләрнең эшләре өелеп тора. Аларның соннары, кешеләрнең хезмәткәрләрнең саны күп түгел, но шушының хәл өелеп торган эшләрне тикшереп, аларны нәтиҗәле итеп башкарып чыгару, аларның бурычлары, алар бу авыр хезмәтне шушындый уңышлы итеп башкаралар дип әйтәсем килә. Бәйрәмнәре аларның бүгенге көндә мин аларның һәр барчасын шушы зур бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Эшләрендә тагын да зуррак уңышлар, халык белән мөгамәләдә булып, уңай нәтиҗәләргә ирешүләрен һәм шул вакытта гаилә бәхетләрен телим, семьяларында үзләренә тыныч тормыш, бәхетле тормыш, зур уңышлар телим. Бурычың бар икән, йокың тыныч булсын дисәң, көттермә. Суд приставлары килеп ишегеңне шакыганчы, тиешлесен түләп куй. Алардан бер нинди хәйлә һәм ялган белән дә котылып кала алмыйсың. Чөнки алар закон сагында торалар. Безнең коллектив бик тату, кушкан эшне бик яратып башкаралар, төгәл башкаралар. План дигән әйберләр бар, планны үтәп барабыз хәзерге вакытта. Хөкүмәт тарафыннан куелган эшләрне яхшы итеп башкарып чыгуыбызны телим. Районыбыз волонтерлары махсус хәрби операция зонасына даими рәвештә гуманитар ярдәмнәр әзерләп, аны фронтка якташ солдатларыбызга алып барып тапшыруына дәвам итәләр. Байлар сабасында яшәүче, уллары беренче көннән үк сугышка китеп, илебезне саклаучы Җәмил Янгучин һәр даим алар белән элемтәдә. Украина белән ике арада бер туктамый гуманитар йөк ташуда, солдатларга ярдәм итү эшендә. Курку белмәс райондашыбыз әле кичә генә чираттагы шундый сәфәрдән кайтты һәм бүген Саба дулкыннары телерадио компаниясына кереп, кичерешләре белән уртаклашты. Бу юлы кемнәр белән бардыгыз? Роза белән бардык. Каюмова. Теге айрым просто без кайттык, теге общий итеп, теге военкомнар белән беткән белән. Аннары тиз генә прицеплар калды, сыймады. Шул прицепларны алып киттек, прицеп, аннары житлар монда җыйдылар. Солониядән бөтен авыллардан алып килделәр, тутырдык та киттек. Ничек соң юллар? Юллар инде. Йөргән кеше белән инде аны сөйләп. Безнең егетләребезнең кәефләре ничек? Ничего, алар молодцы инде. Менә алар инде бер жалобы юк, ни юк. Алар әйберне алалар, рәхмәтләрен әйтәләр дә, көлеп китәләр. Шунда сөйләшергә вакыт та булмый анда. Тиз-тиз. Сез инде әлбәттә баргач, юлда кайтканда ук икенче барган көнегезне билгеләп куясыз. Тагын кайчан барачаксыз? Алар берсе планлаштырабыз. Теге анда калган әйберләр бар, алып чыгарга кирәк теге. Ватылган машиналар бар, аларны да алып кайтып ремонт ясарга кирәк. Анда бит калса бетә бит машина. Менә Роза рульгә утырды да, шуннан границадан чыгып, Луганскида калдырабыз ул машинаны. Менә хәзер Алексей китәбез, бик дусланып йөрибез. Ела булган Мамадыш, менә аларның грузовойнялары бар, жесткий степкага эләктерәбез, алып кайтырбыз. Мин бармыйча булмый анда. Кемдә калды, мин беләм. Главам Сабинского и Телечинского района огромное спасибо за поддержку, за такую большую гуманитарную помощь, которая пришла нам сегодня. Без тыла нет фронта. Вот эта поддержка, она очень ценна для всех наших бойцов, для всего фронта. Это, как сказать, беспрецедентная поддержка. Она очень ценна, очень нужна нам здесь. Потому что вместе с общей гуманитарной помощью присылают и именные посылки, которые идут прямиком из дома от матерей, отцов, сыновей, ну, точнее, дочерей там, и всех, кто поддерживает нас здесь. Огромное спасибо волонтерам всем Сабинского, Телечинского района, Шумардана, кто готовит нам эти прекрасные супы, очень вкусные. Когда их запариваем, тепло на душе становится, потому что такое ощущение, как будто готовила мама. Вот это вот очень-очень тепло на душе. Вот греет душу на фронте, это вот эти вот посылки, которые отправлены с теплом и душой. Вам огромное спасибо, низкий вам поклон. Победа будет за нами. Получаем от имени наших
детей, где такие письма, рисунки, где они требуют, что победа будет на вами, Владимир. Давайте вам удачи, мушлар, берегите себя, победа будет на нами. Ценно, очень ценно. Спасибо вам, дети, большое за вот эти письма ваши. Они греют душу. Некоторые даже плачут, потому что, это реально трогает душу и сердце. Спасибо вам большое за поддержку эмоциональную. Победа будет за нами. Отна информацион программасын алга таба дәвам итәбез. Явлаштау авылында шушы көннәрдә әле хәзердә сафта булган һәм авылга иман нурын таратучы мәчетнең 1 гасырлык юбилеен билгеләделәр. Тарихи мәгълүматларга караганда, Явлаштау авылында мәчет 1922 елда салына, әмма 1925 елда көчле янгын вакытында ул янып бетә һәм халык шул ук елны үз көче белән аның урынына яңа мәчет сала. Төрле тарихи бурылышлар шаһиты була ул, сынауларны уза. 1930 еллар вакыйгаларында да могҗизалы рәвештә аның манарасы киселми кала. Шуның белән дә ул тарихи әһәмияткә ия һәм үзенең асылын саклап, бүгенге көнгә кадәр яши. Халкына тугры хезмәт итә, аны дин юлы алып бара. Мәчетнең 100 еллыгын билгеләү чарасында авыл халкын Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев котлады. Ул мөселманнарга үз нәсихәтләрен бирде һәм һәр мөселман тормышында мәчетләрнең мөһимлеген ассызыклады. Чарада шулай ук Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Кәримов, ислам кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин, Теләче районы имам мөхтәсибе, Төбәк казые Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиев, Күкмара районы имам мөхтәсибе Радиф хәзрәт Тимергалиев та катнашты. Кунаклар бу тарихи мәчетнең халыкка бик күп еллар хезмәт итүен теләде. Алга таба авыл яшьләре тарафыннан иман белән яшәүнең асылын чагылдырган театральләшкән күренеш тәкъдим ителде. Тамашачы 2 юлдан баручы, 2 бер туганның 2 төрле язмышын, шуның берсенең байлык артыннан куып, фаҗигагә юлыгып, икенче дөньяда күргәннәрен үз күңеле аша үткәреп утырды. Шулай ук бәйрәмдә мөнәҗәтләр укылды. Мәчеткә багышланган рәсем һәм хикәя конкурсында катнашкан балалар бүләкләнде. Мәдәният йорты фойесында мәчет тарихы чагылдырылган бай эчтәлекле күргәзмә эшләде. Чәй өстәле дә әзерләнгән иде. Шара мәчеттә өйлә намазы уку белән тәмамланды. 100 еллык тарихы булган Явлаштау мәчете төбәк әһәмиятендәге мәдәни мирас объекты булып исәпләнә һәм шул еллар дәверендә аның ае 2 тапкыр яңартылган. 25 октябрь календар битләрендә рәссамнар көне буларак язылган. Иҗади берләшмәләр бу көнне 20 гасырның күренекле вәкиле Пабло Пикассо туган көнендә билгеләргә тәкъдим итә. Әлеге дата уңаеннан сезгә рәсем сәнгате белән кызыксынучылар турында сөйләп алырбыз. Саба балалар сәнгать мәктәбендә укучы яшь рәссамнар һәм аларның остазлары киләсе сюжетыбызда язма кабатлап бирелә. Рәссам һөнәренең 1000 еллык тарихы бар. Борынгы Мисырда рәсем ясаучылар бик зур хөрмәткә ия кешеләр булып саналганнар. Гадәттә без 7 төп төс белән эш итәбез. Әмма рәссамнар һәр төснең 50гә кадәр төсмерен тоя икән. Саба балалар сәнгать мәктәбе укытучылары Гүзәл Газизова һәм Эльвира Галиева үзләренең укучыларын кечкенәдән үк матурлык һәм искиткеч төсләр дөньясына җитәкләп алып керәләр. Төсле фломастерлар, карандашлар, буяуларны һәр бала ярата. Үз куллары белән ясаган һәр рәсемне могҗиза кебек кабул итә. Гомумән, рәсем ясау бала чакта һәрберебезнең яраткан шөгыле ул. Рәсем сәнгате укытучысы Гүзәл Газизова янына килгән һәр бала иң элек матур төсләргә гашык була. Аннары рәсем ясау эшенең башка нечкәлекләрен әкренләп өйрәнә башлыйлар. Укытучы апаларына бала күңелендәге һәрбер хис бик тә таныш. Түбән Кама шәһәрендә туып үскән кыз да кайчандыр алар кебек кулына беренче мәртәбә каләм, буяулар алган. Аннары хыяланы рәссамнар әзерләүче уку йортына да алып килгән. Безнең мәктәптә укытучыбыз бар, үзебезнең класс җитәкчебез. Ул бик матур рәсем ясыйсың икән, сиңа аны дәвам итәргә кирәк дип әйтте. Шуннан соң уйлап торып, өйдә дә киңәшләшеп, әти-әни белән укый башладым. Безнең группа, менә экспериментальная группа дип аталай, безгә анда рәсем дә керде и прикладное искусство бергә. Бездән соң уже алар аерым өйрәнделәр. Аерым группа, например, бер группа рәсем генә өйрәнә, бер группа прикладное искусство өйрәнә. Ә безнеке экспериментальный буларак, без бүтән әйберне әзәзләп барсын да өйрәнеп килдек. Башта рәсем ясап, аннары менә кул эшләре бит анда төрлесе бар. Шигүлү дә бар, мозаикалар бар, аннары вышивкалар ясау,
анары кружево плетение деген әйбер бар. Менә шуларны барсында һәрбер аерым укытучы безгә аерым өйрәтте. Балаларны һәм сәнгатьне яраткан укытучы 2011 елда Саба балалар сәнгать мәктәбендә эшли башлый. Укучылары да гүзәл апаларының һәр сүзен тыңлап, ак кәгазьгә беренче рәсемнәрен төшерәләр, төсләрнең үзенчәлекләрен өйрәнәләр. Шул арада рәсемнәрдән күргәзмә дә ясап куялар. Башта раскраскалар ясадым, аннары гүзәл апа белән ясый башладым. Мин күбрәк яратам урманларны ясарга. Гүзәл апа белән рәхәтрәк. Если башта задум итмәсәм, уйлап бетермәсәм, карап ясыйм, уйлап бетерсәм, карап ясамыйм. Күңелдәге рәссамлыкны, матурлыкка соклануны, аны кәгазьгә күчерәсе килү хисен бернинди тормыш мәшәкатьләре дә юкка чыгара алмый. Гүзәл Рауил кызы да һәр көнне яраткан шөгыленә вакыт бүлүне максат итеп куя. Төрлесе бар, сәләтле дә балалар бик күренә. Бар, кемгә авырдан бирелә рәсем ясау. Ну, аларның үзләренең теләкләре белән килгәч, алар бик теләп эшлиләр. Өйрәнәселәре килеп эшлиләр алар. Иң баштан без менә рәсемне ничек дөрес итеп аны биткә ясауны өйрәнәбез. Ничек менә кечкенәме ул, зурмы ул, компоновка дип атала инде ул, компоновка. Компоновканы үтәбез. Аннары ничек дөрес итеп аны ясарга. Иң башыннан ахырына кадәр. Приемы изобразительного искусства. Балалар белән көне буе без балалар белән рәсем ясыйбыз. Но барыбер үзем өчен мин вакыт табам рәсем ясарга. Рәсем ясарга да бик кул эшләрен дә бик яратам. Өйдә үземә аерым вакыт мин калдырам рәсем ясарга. Күбрәк табигатьне яратам, хайваннарны, кошларны, шундай әйберләрне күбрәк яратам ясарга. Гүзәлнең хезмәттәше Эльвира Галиева исә Лениногорск районында туып үсә һәм укытучылары да бик көчле булып, рәссам һөнәренә чын күңелдән гашыйк була. Балачактан мин Лениногорск шәһәрендә художественный мәктәбендә йөрдем. Шулай ук балачактан ук инде хыялландым рәсем ясап, укытучы булырга рәсем буенча инде. Мин үзем тумышым белән Лениногорск шәһәреннән булам. 2003 елда Казан училищесын тамамлап, һөнәрем буенча художник-оформитель булдым. Аннары инде югары уку йортына кирдем. Казан федераль дәүләт университетын искусствоведение бүлеген тамамладым. Эльвира рәсем, кул эшләреннән башка яшәүне күз алдына да китерми. Әле генә рәсем ясаса, ул арада бакча, ишек алды өчен фигуралар ясый, татар курчаклары иҗат итә. Рәсем ясауга, кул эшләренә сәләтле балаларга осталыкларын арттырырга ярдәм итә. Мин инде барсын да яратам. Буяу булса, буяу белән бик рәхәтләнеп буйым инде. Балачактан ук курчакларга кием тегергә яратадыр идем. Шул инде минем хобби булып әйләнде менә шушы курчакларны тегәм инде, выставкаларга барам. Мин инде талантлы балаларны беренче дәрестән үк күреп алам. Бар андый балалар бик күп. Алар белән инде нык итеп эшләргә тырышабыз. Эльвира Раиф кызы балаларны рәсем ясау серләренә өйрәтә. Шул ук вакытта әвәләү, лепка белән шөгыльләнүгә дә күчәләр. Сынлы сәнгать белән дә танышалар. Дәресләр барган саен балаларның осталыгы да арта бара. Алар инде төсләрне тоеп, аңлап, эш итә башлыйлар. Мин бик каты яратам рәсем ясарга. Мин саф второго класса йөри башладым. Мин рәсем ясарга да лепка белән дә бик каты яратам. Эльвира Раифовна икесен дә безне әйбәтләп өйрәтте. Пластинкаларда да, краскаларда бик матур ясарга, миңа ошый рәсем ясарга. Миңа үземә дә ясарга да яшый, апаем да ясый. Буш вакытта бөтен гаилә белән рәсем ясыйбыз. Художникларның картиналары матур, Эльвира Раифовна үзе ясаган әйберләре бик матур. Саба балалар сәнгать мәктәбенең рәсем сәнгате бүлегендә 80-гә якын бала белем ала. 8 ел уку дәвамында алар бу төр сәнгатьнең барлык нечкәлекләрен өйрәнәләр, осталыкларын камилләштерәләр. Oradan бик сирәкләре генә рәсем сәнгате белән хезмәт юлларын, эшчәнлекләрен, тормышларын бәйләр. Ләкин матурлыкны ярату, аны үз кулларың белән булдыруга омтылыш алар белән гел янәшә булыр.
Кичә 30 октябрь көнне илебездә тренер көне билгеләп үтелде. Күпләрне спорт дөньясына алып кергән тренер һөнәренең нечкәлекләренә төшенү өчен безнең хәбәрчеләребез Собарена спорт мәктәбендә булып, фехтование буенча тренер Ильясов Радик Мөдәрис улының эшчәнлеге, аның укучылары белән танышып кайтты. Гөлшат Галиәкбәрова тулырак сөйләр. Фехтование иң борынгы спорт төрләренең берсе. Борынгы Греция һәм Рим империяләрендә фехтовкалау сәнгать төре буларак тамашачы арасында киң таралган була. Элек аның белән югары катлам гына шөгыльләнә алса, Советлар Союзында фехтование зур үсешкә ирешә. Искиткеч тренерлар һәм спортчылар үсеп чыга. Фехтовкалау ул карап торуга гына җиңел спорт төре булып санала. Саба Арена спорт мәктәбендә балаларны фехтование спорты нечкәлекләренә тренер Ильясов Радик Мөдәрис улы өйрәтә. Һәм әңгәмә барышында ул нәкъ 5 ел элек шушы көннәрдә Сабага килеп тренерлык итә башлавын искә алды. Ул үзе профессиональ спортчы, фехтование устасы. 10 яшьтә фехтование белән шөгыльләнә башлаган. Я профессиональный фехтовальщик, ну как профессиональный. То есть я с 10 лет занимался фехтованием, 12 лет занимался спортом, фехтованием. Вот. Стал мастером спорта, закончил Елабужскую академию, филиал КФУ, который. Вот. И пригласили сюда работать. Радик Мөдәрисович тренер булып Уфа, Казан, Йоршаллы шәһәрләрендә эшли. Күпләрне фехтование серләренә өйрәтә. Үзе дә фехтование буенча Россиянең спорт мастеры. Хәзерге вакытта Саба районы кызлары, малайларын фехтовкалау серләренә өйрәтә. Биредә фехтование белән шөгыльләнү өчен тудырылган шартларны да югары бәяли. У нас именно в спортшколе Саба Арена, хотя у нас и нет собственного зала, но у нас созданы все условия для того, чтобы ребенок занимался спортом. То есть, как бы, спасибо это руководству спортшколы Саба Арена, администрации Сабинского района, конечно, они главные как бы хозяева этой нашей деятельности. Вот. Идет полное обеспечение экипировкой. То есть у нас же, видите, много экипировки надо для того, чтобы провести поединок. Это и маска, и перчатка, и рапира. Помимо того, что у рапира еще комплектующие есть всякие разные. Вот. И это все как бы нам покупают, все это нам выдают. Мало того, мы ездим на соревнования. То есть проживание, питание, все оплачивают. Раньше были стартовые взносы, даже стартовые взносы оплачивали за счет спортшколы. Укучылары белән төрле төбәкләргә ярышларга баралар, призлы урыннар алалар. Ул үзе фехтованиедә тиз генә югары нәтиҗәләргә ирешү бик авыр дип исәпли, ләкин аның хезмәтенең җимешләрен дә күрергә була. Шундый укучыларның берсе Шәмәрдәннән Амалия Фазлыева. Амалия фехтование белән 5 ел шөгыльләнә. Әлеге спорт түрен бик ярата, тренерын да бик хөрмәт итә һәм киләчәгендә спорт белән бәйләргә җыена. Башта авыррак булган иде, аннары яләндем. Хәзер миңа фехтование бик ошый. Һәм бу минем яраткан спорт төре дип әйтә алам. Без менә көз көне без бардык Ростов-на-Дону, Люберцага, әле Казанга барган идек һәм Курск, Мәскәү шәһәрләренә барганыбыз бар. Тренер булу ул бик авыр, ләкин бу һөнәр миңа шулай ук ошый. Тренер ул строгий булырга тиеш бит инде, но Радик Мөдәрисович ул шундый спокойный, уравновешенный тренер, ул миңа бик ошый һәм мин аны бик яратам. Шын укытучы тренер баланың сәләтен күреп аңа юнәлеш тә бирә. Спорттагы җиңүләрдә һәр вакытта да тренерның роле бик зур. Һәр баланың үзенчәлекләрен күреп эшли белергә кирәк. Һәрберсенең үз тактикасы, үз күрү сәләте, тизлекләре дә төрлечә. Тренер һәрберсен бәяли, киңәшләрен бирә, осталыкларын арттырырга ярдәм итә. Ярышларга килгәндә ул спортчы өчен генә түгел, тренер өчен дә бик зур сынау. Профессиональная карьера, так скажем, нелегкая. И тренерская работа тоже тяжелая. То есть как бы это, две разные вещи, так скажем. Здесь, когда тренером работаешь, это ответственность за детей, это переживаешь постоянно, это больше нервов тратишь на соревнованиях. То есть, допустим, фехтует девочка, там, охота, чтобы она выиграла, подсказываешь, и у нее не получается, то есть все равно это осадок дает. Я больше с детьми на одной волне. То есть особенно если у меня новички, то есть постоянно с ними стараюсь общий язык найти, игры, в основном вот это. А когда уже
повзрослеют, когда уже научу их каким-то приемам, на соревнованиях я бываю строгий. Когда они начинают проигрывать, не выполнять установки. Ну, строгий в том плане, я не начинаю там что-то кричать или еще что-то. Просто серьезно разговариваем и стараюсь донести до детей, чтобы они делали так, как надо. Фехтование белән шөгыльләнүче балалар үзара бик дуслар. Киенгәндә дә, уен вакытында да, тренировкаларда да бер-берсенә ярдәмгә килергә әзер торалар. Нәфисә Ганиева: "Без бер-беребез белән бик тиз арада дуслаштык. Тренерыбыз да бердәм булуны хуплый" ди. Тиз булырга кирәк, күреп калырга кирәк һәм күзләр белән тиз генә эшләргә кирәк. Мин Разик Мударисовичта заниматься итәм. Ул миңа бик ошый, ул бик әйбәт аңлата һәм менә. Тренер ул бүгенге көн белән генә шикләнми. Һәр баланың спорттагы киләчәген күрергә, аңа юнәлеш бирергә дә тырыша. Саба Арена спорт мәктәбенең фехтование буенча тренеры Радик Ильясов: "Һәр балада киләчәктә фехтование ише булмас, ләкин монда алган күнекмәләр аңа тормышта ярдәм итәр" дип ышана. Үзенең хезмәт юлын тренер эшчәнлегенә багышлавына да үкенми ул. Зур спортта алган күнекмәләрне, үзеңдә булдырган иң яхшы сыйфатларны балаларга тапшырырга да тренер эшчәнлеге ярдәм итә. Һәм ул һәр чак алга планнар куеп яши. Относительно недавно здесь работаем, потому что 5 лет это еще не срок. То есть, допустим, насколько я знаю, вот у нас башкирская школа начала работать в 60-х годах. Первый олимпийский чемпион появился через 30 лет только. Это в городе, представляете? То есть сколько было проделано работы. А у нас прошло 5 лет всего. Вот. Тем более мы находимся не в городе, а в населенном в поселке. Вот. Поэтому работа предстоит долгая, трудная, но руки я не опускаю, потому что есть результат, как бы то ни было. На республиканском уровне, вот недавно у нас Амалия Фазлиева заняла 1-е место на республиканском турнире по своему году рождения. Попов Даниил занял по своему году 1-е место. То есть не отстаем от Казани, так скажем. Тихо-тихо, но работаем. Уңышлар тренерга да, укучыларына да бетмәс-төкәнмәс тренировкалар исәбенә килә. Һәм тренер күңелендә һәр кайсының уңышына, шатлык сөенешенә, киенешенә дә урын бар. 28 октябрьдән 2 ноябрьгә кадәр Саба Арена спорт мәктәбендә Саба Валаны, Сабинский Валан дип исемләнгән Бөтен Россия бадминтон турниры үтә. Сабага Россиянең һәм Татарстанның иң көчле бадминтончылары җыелды. Турнир балалар һәм өлкәннәр арасында 2020 елдан бирле үткәрелә. Саба Арена спорт мәктәбендә үтә торган Саба Валаны Бөтен Россия турнирына 28 октябрь көнне старт бирелде. 28-30 октябрь көннәрендә ул балалар һәм яшүсмерләр арасында үтте. Турнирда катнашу өчен Башкортстан, Татарстан, Удмуртия республикаларыннан, Мәскәү, Свердловский, Чиләбе өлкәләреннән 300-гә якын яшь бадминтончы килде. Татарстанның 15 районы турнирда катнашырга теләк белдергән. 2020 елдан бирле үткәрелүче бу турнирның матур башлангычы һәм тарихы бар. Без 6-нчы тапкыр үткәрә торган Саба Open дип башланган ярышлар бу елгысы елда инде алар Сабинский Валан дип атала. Бездә инде спорт школада 3 тренер эшли. Язгөл Илнуровна, Гульнара Хамитовна һәм Илзия Фатимовна. Өчесенең дә балалары катнаша дип көтелә. 20 еллап бадминтонда үстерәбез. Саба районында үсешкә килгәндә инде без алдынгы урыннарда йөрибез Татарстанда һәм Рәсәйдә. Әле генә Түбән Новгород шәһәрендә всероссийский ярышлар узды. Безнең спортчылар, ялгышмасам, 6 медаль алды. Яшьләр арасында популярлык күбрәк инде. Менә без Сишәмбе һәм пәнҗшәмбе көннәрендә сәгать 8-дан 9-га хәтле бадминтон сөючеләр арасында, олылар арасында үткәрәбез тренировкалар. Бөтен Саба районы халкын чакырабыз тренировкаларга. Саба районының яшь спортчылары да Саба Валаны турнирыннан читтә калмадылар. Гомумән соңгы елларда бадминтон районыбыз балалары һәм яшьләре арасында популяр спорт төрләренең берсе. Күпләр төрле дәрәҗәдәге ярышларда катнаша һәм җиңүләр яулый. Мәсәлән, Байлар Сабасыннан Айназ Зәйниев мәктәпкә укырга кергән чук бадминтон уены белән танышкан һәм аны ошаткан. Хәзерге вакытта инде ул Казан шәһәренең бадминтон үзәгендә шөгыльләнә. Саба Валаны турнирында ул 19
19 яшка кадәргеләр арасында көч сынашты һәм хөкемдарлык итте. Bu yarışlarda özüm de katlaşam. Benim kategoriyada 19 yaşlı hatlık. Судейство тоже булачак. Süйтәчәкмен. Ярышларны ачу тантанасында Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Татарстан Республикасы Бадминтон Федерациясе рәисе Юрий Чаплыгин, Татарстан Республикасы Бадминтон Федерациясе башкарма директоры Ленар Шакиров катнаштылар. Тантана барышында бадминтон спорты үсешенә зур өлеш керткән җитәкчеләр, тренер, спортчылар бүләкләнде һәм уеннарга старт бирелде. Бадминтон буенча Татарстан җыелма командасының баш тренеры Игорь Назаров яшь спортчыларга зур өметләр баглыйбыз. Чөнки шөгыльләнү өчен бездә бөтен шартлар, көчле тренерлар бар дип белдерде. Сегодня мы находимся на Саба-арене. Уже не первый год мы здесь проводим крупнейшие соревнования в России. Это всероссийские соревнования. Сабинский валан в этом году. Мы его так назвали. Гости сюда с удовольствием приезжают, потому что такие условия, как в Сабах, очень тяжело даже в России найти. Вот. Но то, что наших спортсменов больше 250 человек, это только из Татарстана. Это наши, можно сказать, рекорды. Ни один регион России не может такого количества человек собрать с одного региона. Вот. Поэтому это спасибо всем нашим тренерам и руководителям, которые развивают бадминтон. Потому что во многих районах Татарстана дети играют. Вот сейчас мы будем видеть какое количество. Ну и результаты, я скажу, что по юношеский бадминтон в России Татарстан на лидирующих позициях. Кайсы гына спорт түрен алсак та, спортчылар һәр вакыт җиңүгә омтыла. Җиңелсә, хаталарны анализлап, аларны төзәтү өстендә эшли. Татарстан бадминтончылары төрле ярышларда бик актив катнашалар һәм иң сөенечле яхшы нәтиҗәләр дә бар. Бу хакта үз чыгышында Татарстан Республикасы Бадминтон Федерациясе җитәкчесе Юрий Чаплыгин да әйтеп үтте. Бадминтон является олимпийским видом спорта. Разыгрывается 5 комплектов медалей. Это женская пара, мужская пара, мужская одиночка, женская одиночная и смешанная. То есть не каждый вид спорта имеет 5 комплектов медалей на Олимпиаде. А бадминтон в Татарстане очень активно развивается уже 15 лет. Президент в свое время Татарстана поручил Алексею Ивановичу Демидову развитие. В то же время Раис Нургалевич, большое ему спасибо. Сабы является опорным центром развития в регионе. Очень активно бадминтон развивается. И вот сегодняшний турнир, порядка 300 участников из 7 регионов России, из 12 регионов Татарстана. Приехали самые лучшие. Бадминтон, как изначально было запланировано, развивается это богатые Сабы, Алексеевская, Буинск, Альметьевск. И вот все вот эти столицы и набережные Челны, Елабуга. Татарстану, Алексею Ивановичу Демидову, Раису Нургалевичу, таким людям, которые развивают спорт, молодежь, вкладывают большие деньги в такие вот прекрасные залы, комплексы, где, конечно, дети должны и обязаны развиваться, потому что мы в свое время таких условий не имели, конечно же. Поэтому я считаю, и поездки, и соревнования проводятся, призы, это все способствует развитию здорового образа жизни и развитию спорта. Кеше яшьтән үк спорт белән шөгыльләнү баланы дисциплинага, төгәллеккә өйрәтә һәм алар өчен сәламәт яшәү рәвеше беренче урында тора. Саба районының яшь спортчысы Данияр Бурханов бер генә тренировканы да калдырмаска тырыша, ярышларда катнаша һәм ул минем җиңүләремдә тренерым Гөлнара Зарипованың да бик зур өлеше бар ди. Бадминтон белән 4 ел шөгыльләнәм. Тренерыбыз Гөлнара Хамитовна бик әйбәт тренировать итеп утыра безне. Бадминтон менә күбрәк чөнки анда бик кызык, күп дуслар таптым үземә. Монда кызык шау йөрисең, валанга сугып йөрисең, менә шулай итеп. Татарстанда сәламәт яшәү рәвешенә, спорт белән шөгыльләнүгә зур игътибар бирелә. Спорт комплекслар төзелә. Бадминтон уенын үз итүчеләр дә арта бара. Спортка битараф булмаган гаиләләрнең күбәюе дә сөендерә. Монда инде әти-әнинең роле бик зур. Яршаллы шәһәренең Заря балалар спорт мәктәбе тренеры Валерий Файзуллин оныгы Кира белән килгән иде. Валерий Илисович гомер буе спорт белән дус яшәгән. Яшьлектә спорт гимнастикасы белән шөгыльләнгән. Хәзер исә бадминтон буенча тренер һәм ул бадминтонны балалар өчен спортның идеаль түрі дип исәпли. Оныгы Кирада да ул бадминтонга мәхәббәт уята алган. Кираның исә кортта яулаган җиңүләре дә күп һәм ул киләчәгендә спорт белән бәйләргә тели. Занимаемся мы бадминтоном в набережных Челнах уже 11 лет. Кира, вот как сказала, она с детства занимается.
Для нее такие соревнования, это как бы, в год мы несколько таких турниров проходим. Вот. Она недавно участвовала на первенстве России. В команде с Татарстаном заняли первое место, а в личном зачете она в паре стала второй. Вот. Да, у меня дочка была чемпионкой Татарии по спортивной гимнастике, но сейчас они в другой области работают, и дочь, и сын. Яш бадминтончылар җиңү өчен бар тырышлыкларын куеп уйнадылар. Бүген инде Саба Валаны бөтен Россия турнирына өлкән бадминтончылар кушылды һәм Саба Арена бу көннәрдә республиканың бадминтон үзәгенә әйләнде. Суд приставлары хезмәтендә булучыларны иртәгә булачак һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Эшләрендә, тормышларында уңышлар телибез. Һәм хөрмәтле телевизор караучылар, барыгызны да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән. Бүгенгә сезнең өчен әзерләнгән ата информацион тапшыруы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Күңелле һәм тыныч яллар сезгә.